Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulü seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sizin alda sizin iktibarga verdiğimiz kafu Kazan Federal Üniversitesi'nin profesörü Sibgatullin Emir Süleymanovich. Ol indi bizning indi shunday o'zingiz bilasiz, indi har gazetga kirdik, indi o'zimizning bir traditsiyaga aylandı. Oyga bir tapqir shunday zo'r olimlarni chaqirib olda chiqish yasaw. Hem indi biz albatta din taratuvchilar bo'larak indi hammalaribizda bizning uchun bu bek ahamiyatli. Ularning bizda yasagan degan chiqish yasalarda ham indi bugungisi bekrakda. Indi bu fizika fanlar, matematika fanlari doktori, professor. Hem indi onun indi teması tabiatning qay bir zakonlari ham ular turunda fikrlaw, ya'ni некоторые законы природы и комментарии к ним. Indi uzaytgan şayında Rusçalı, Tatarçalı söylerim deyin, neşe ungaylı şulay söyler. Şuna indi iktibar bilen tınap, Allah Teala kabullardan kılsın. Bizden indi şunday gadat, neyi deyip ettiğim indi bana din ayrım fen, ayrım deyip qarayız. Qarayı tırgan, kirip kalgan Müslümanlarda, ama bizden şu akmaşta bu, bunday fikrini bitiru yağındarak, deyip etsem indi din fenden ayrılmagan, oluşuluk Allah Teala, birgen mahluklarının da beytimi hareketin neyin bütün nilerin şu dünyada varatırgan bütün nilerini biz indi fen yağından tikişleriz, üsemiz, barabız, hem birge şulaytır dinimizden alıp barabız. Gıbedet yağı da bara, hem indi fen yağı da bara, şulay bulgandağına din dürüst üsüş ola deyip biliyoruz. Hem şuna göre de bizden alda kilip indi şulay zor galimler çıkış yası. İndi Allah Teala kabullardan kılsın, hem indi sözünü Emir Süleymanovich veririm. Başta kıskaça gına нәрсе айтасы келе. Табиғат законларынан төп законлар ул инде беренче аның механика законнары, оны Ньютон законнары дип тәйіртәләр инде. Аларын карап үтик әле. Менә монда беренче номер белән Ньютонның икенче законы күрсәтелгән. Ул инде көч белән тизләнешне бәйли. Көч монда F хәрефе белән билгеләнгән, тизләнеш A, масса M. Беренче инде. Аның беренче законы инерция законы, өченче законы урысча әйтелгәндә противодействие равняется действию дип. Значит, каршылык көчкә тигез дигән шикелләрәк тәрҗемә итеп була инде. Аны икенче номер белән монда күрсәтелгән бөтен дөнья тартылу законы. Ул да Ньютон тарафыннан всемирный закон тяготения дип атала урысча. Ньютон тарафыннан тәкъдим ителгән. Менә монда мин сезнең игътибарны нәрсәгә юнәлтәсе килә? Менә бу законнар алар бик гомуми механикада. Шул вакытта бик кыскача язылганнар. Күрәсез, ике хәреф анда бернинди дә артык катлаулык юк. Фәндә менә шул нәрсә урысча әйткәндә приветствуется. Дөрес формулалар гади һәм матур булырга тиеш дигән фикер бар. Аннан соң тагын бер нәрсәгә менә бу формула алганчы икенче формула İhtibarınızın yöneltesi kile, bana bu постоянное тяготение батылайын ол. Бuna нинди кичкене сан. Мында ваклаушыда 11 ноллы сан. 12 ноль болса триллион болайын ол, солай бит. 11 ноллы сан ваклаушыда. Мына шундай кичкене зурлык. Һәм физиклар әйтә, мына булай әзгенә зуррак булган булса, безнең галәм менә шушы без ияләнгәнчә була алмас иде ди. Әзгенә зуррак булса бу сан, бөтен материя бергә укмашып беткән булыр иде. Бер-берсенә тартылып. Әзгенә кичерәк булса ди, бөтенләй таралып беткән булыр иде. Менә шундый ул физикада фундаментальный постоянный дип атала инде ул. Менә шундый саннар бар. Аларның зурлыклары бик шикләнгән.
әзгенә зурлык булса да безнең каләм мөмкин түгел. Әзгенә кечерәк булса да мөмкин түгел. Алар турында бераз алга таба әйтеп үтәрмен әле. Тагын күрсәтегез әле. Икенче төркем ул тагын бераз тегендәрәк. Тагын. Менә икенче төркем ул инде Максвелл тигезләмәләре дип атала, электродинамикага кагыла. Монда да шулай күрәсез төп тигезләмәләр, алар кыскача гына язылган. Һәм алар нигезендә бөтен менә хәзерге вакыттагы әйтик генераторлар, аннан соң электродвигательләр, бөтенесе шушы законнар нигезендә проектлаша, эшлиләр, шушыларга яраклашып. Менә шундый көчле законнар, то есть тигезләмәләр булган. Өченче төркем ул Эйнштейн тарафыннан тәкъдим ителгән теория относительности дип атала инде ул, значит, урысча шул тигезләмәләр инде. Аның менә тагын берсен күрсәтеп үтәм, берсен генә. Менә тагын алгарак китегез әле. Ана, 9-нчы тигезләмә. Ул энергияны, массаны һәм яктылык тизлеген бергә бәйләй. Монда масса m, яктылык тизлеге s, 300 мең километр секундка инде ул, һәм энергия. Тагын шундый тигезләмәләр бар. Вакытны координатлар белән бәйләүче, озынлыкны, размерларны дип әйтик инде. Бер координат системасына икенче координат системасына күчерә. Аларын кызыксынса язып күрсәтәләр, миндә бар, но күп аларда тукталып торасы килмәй. Монда нәрсә әйтеп үтәсе килә? Менә Эйнштейн ул бик гениаль галим санала. Үзенең иң менә белемле вакытын инде нәтиҗәле эшләү вакытын ул менә шушы ике төркемне берләштерүче тигезләмәләр язарга омтыла. Менә шушы электродинамика буенча һәм үзенең теге теория относительности буенча. Барып чыкмый аны нәрсә, аны булдыра алмый. Нәрсәгә шулай дип, значит, тырыша кешеләр. Фәндә бар, значит, принцип редукционизмы дип аталган нәрсә. Ул нәрсә турында бара. Гадиерәк системалар өчен булган законнар, катлаулырак системалар булган өчен гомумирәк булган законнардан как следствие килеп чыгарга тиешләр дип әйтелә инде. Менә шулай следовать должны. То есть гомуми законнардан айрым очрак булып, гади законнар килеп чыгарга тиеш. Бу Эйнштейн законнарыннан Ньютон законнары килеп чыга. Алар турында не юк. Шикләнү юк монда. Ә менә буларын теге плакатны күрсәтегез, электродинамика. Электродинамиканы. Соңгысында. Менә шушы, менә шушы. Менә бу законнарны әле берләштерә алмаганнар. Моннан шундый фикерне әйтергә була. Мин шундый фикергә килдем, может, мин аны кайдар укыганмын, укып онытканмын инде. Ниндидер төп законнар булырга тиеш. Может быть, ул закон берәү генәдер ул. Анын менә бу частные законы, они должны следовать как частные случаи от общего закона. Бу турыда нәрсә әйтәсе килә? Менә бер мине беләсез инде, сез аны укыганыгыз да бардыр, ишеткәнегез дә бардыр. Тумыштан сугыр кешеләрне фил янына алып килгәннәр. Филне тотып караганнар, кайсы аягын тотып караган, кайсы кулагын, кайсы анда тәнен. Аннан соң алардан сораганнар, сезнең карашыгызча фил нәрсә ул дип. Берсе кулак турында гына әйткән, берсе аяк турында гына әйткән,
берсе тән турында гына әйткән. Менә шуның шикелле үк галимнәр дә хәзер бит дөньяда 13 меңнән артык фәнни дисциплина бар. Һәрбер фән ул инде аналитик, ул менә шул гомуми нәрсәне ваклый да ваклый. Фән саны арткан саен гомуми картина ваклана бара. Менә шуңа күрә монда шундый туа, фикер туа. Гомуми законнар бик күп булырга тиеш түгел. Аңа тагын нәрсә, бер нәрсә, тагын китаптан укыдым, үзем Аллаһ Тәгалә вакшылламый дигән. Вакшылламай куян килә ул. Ул килә менә сез планеталарны карасагыз, йолдызларны бөтенесе шар формасында. Анда бит әллә нинди катлаулы формалар юк. Бөтенесе дә эллипслар буенча әйләнеп йөриләр анда, или парабола, или гипербола буенча инде менә шулай. Безнең галәмдә шул бер төрлерәк картина күзәтәбез без. Так. Тагын плакатларны алыштырыгыз, пожалуйста. Алыштырыгыз. Менә монда тотакта. Менә шәй. Менә монда тигезләмәләрне карап үттек тә, законнар тигезләмә формасында язылган. Алар тигезләмәләр математикада шулай языла. Уң якта 0. Бу монда тагын инде фәлсәфи фикер туа. 0 бит ул юк дигән сүз. Менә сул якта күпмедер уңай зурлыклар һәм күпмедер тискәре зурлыклар булырга тиеш. Алар бер-берсенә тигез булырга тиеш. Шул вакытта гына уң як 0-га тигез була. Моннан нәрсә килеп чыга значит? Әгәр без моны монда инде кыскачарак та язылган монда нирәк. Уңнан сулга уксак, юктан бар булуның бер нәтиҗәсе килеп чыга монда. Минем уемча. Значит, Аллаһ Тәгалә бит инде галәмнәрне юктан бар иткән. Менә 0-дән, значит, булган монда уңай зурлыклар, тискәре зурлыклар. Хәзер фәндә сорыйлар, кая менә материя бар, а кая тискәре материя, антиматерия, кая киткән ул? Аны әзмәгенә кисәкчекләрне табалар аның, электронның антиматерия, позитрон дип атала инде ул. Алар бер-берсенә кушылса, яктылык барлыкка килә дә, юккача аннигиляция дип атала. Монда шундый фикер алга сөрергә була. Галәм бик зур, чиксез зур, аның чикләрен берәү дә белмәй. Аллаһ Тәгалә дөньяны барлыкка китергәндә, тегелмән тапканда аны нидән аярган шикелле, теге көрпә диләр инде. Менә материяны, антиматерияны икегә аерып, яракка ыргыткан булырга мөмкин. Безнең менә материя дип атыйбыз, без яшәгән антиматерия кайдыр, әллә кайда ычкынган инде ул, так сказать. Менә бу тизлек белән. Шуңа күрә бер заман алар, конечно, очрашырга мөмкин. Очрашкач монда инде теге дөнья бөтен мәсьәләсе турга мөмкин. Ансы бер тагын бер нәрсәгә тукталып үтәсе килә. Теге уровень равновесия дигән. Менә тукта. Галәмдә бөтен нәрсә тигезләнеш хәлендә. Тигезләмәләр язырга була, тигезләмәләр. Хәтта материя тигезләнеш белән хәрәкәт иткәндә дә ускорение дип атала инде ул, так? Тигезләмәләр язалар, Даламбек принципын кулланып, анда инерция көчләрен кушалар да тигезләмә формасында язалар. Менә бу тигезләмәләр ике төркемнән тора. Күрсәтегез Аллаһ. Менә аның 4-нчесе ул көчләр өчен языла ул, көчләр өчен. 5-нче моментлар өчен языла, көчләрнең моментлары өчен. Менә монда тукталып китәсе килә. Момент төшенчәсен фәнгә 1500 елларны гына керткәннәр. Галимнәр. Причем аны керткәннәр бик зур авырлык белән. Алар керткән төшенчәне укып карасаң, аннан аңлавы бик авыр, момент төшенчәсен.
Менә шу моментлар өчен булган тигезләмәдән башка тигезләмәләр тулы түгел. Тигезләмәләр. Уравнение равновесия дип аталган ул. Момент ул көчне иңсәгә тапкырлап табыла инде. Көчне иңсәгә тапкырлап. Рычагны һәрберебез белә. Рычаг менә рычаг белән җиткәндә шул момент төшенчәсе кулланыла инде. Так, хәзер тагын бер нигә күчергәлә. Менә монда двойная сила дигән име. Механикада бар шундый нәрсә. Менә бу ике көчне бергә якынайтсак, бер ноктага китерсәк, алар бер-берсен юкка чыгаралар ди. Значит, нокта төшенчәсе ул математик төшенчә, ул физик төшенчә түгел. Математикада точка диләр, физикада материальные частицы диләр. Ул бит көч инде нәрсәгә булса куелырга тиеш, ул атом уровенендәме или анда электрон уровенендәме нәрсәләр анда барыбер ниндидер ара калырга мөмкиндер. Бәлкем юктыр да, бәлкем ноктага килә торгандыр. Бу бер яктан караганда бик мөһим дә төсле шикелле түгел. Икенче яктан ул китерә менә нинди ниләргә. Şu agar filmni xatirlasangiz 12 o'rindiq 12 стульев. Остап Бендер aytadi, каждый среднестатистический человек носит в себе 214 килограммов атмосферного столба. 214 килограммов, ул инде 2 центнер ул. Менә без, значит, средний кеше 2 центнер һаваны күтәреп йөрибез. Һаваның басымын. Без аны сизмибез. Чөнки безнең шундый ук басым ички яктан да. Шуңа күрә ички яктан, тышкы яктан булган көчләр бер-берсен тигезлиләр. Аннан соң ул зуррак гәүдәле кешеләрдә күбрәк табыла торганнар. Аннан соң тагын нәрсә? Галимнәр фикер әйтә, менә галәмдә гравитация көче коточкыч зур диләр. Менә бөтен йолдызларны монда китереп, бу ноктага китереп тупласак, гравитация көчен коточкыч зур ул диләр. Әмма ләкин без аны сизмибез, ни өчен? Ул менә шушы ике көч шикелле тигезләнгән. Аннан соң тагын бер мисал бар. Океанның иң тирән урыннарында да тереклек табалар. Менә әйтик, Марианская впадина бит 11 километр тирәнлеге. Анда бит 1 квадрат метрга 11 мең тонна басым. 1 квадрат метрга. Аны бит бер нинди дә менә безнең әле аппаратлар теге ниталмыйлар, выдерживать алмыйлар. Бар инде алар, ну, бик авырлык белән генә. Шунда тереклек бар. Алар хәрәкәт итә, ашый, үрчи, шушы ни принцип нигезендә. Аларның эчтәге басым, тыштагы басымга тигез, аларга бер нәрсә итүгә. Тагын әйтеп үтәсе килә, менә әз генә һава безгә бит радиодан гел әйтеп торалар. Басым югары, басым түгән, һаваның басымы югары, атмосфера басымы түгән. Әз генә үзгәрсә дә без бит аны сизәбез. Бигрәк тә менә кемнең давление эчтән көчле, хәзер авырлык сизә башлыйбыз. Монда нәрсә турында әйтәсе килә? Функцияларның зурлыгы түгел, аларның чыгарылмалары, әйтик, производныйлары монда роль играет. И градиенты. И препятствия к этим, значит, вот препятствия выравниванию. Если есть препятствие выравнивания, там начинает действовать вот эта вот разница, значит, воздействие, и все очень чувствительно становится. Шул ине тирәндәге балыкларны өскә күтәргәч, алар шартлыйлар бит. Менә безгә аны тотып ятмәдә күтәрсәләр, шартлыйлар. Әгәр водолазны тизрәк күтәрсәң, аның тоже кессонная болезнь анда килеп чыга. Водолаз туры итә. Так, тагын бер нәрсәгә тукталып үтәсе килә. Барыбыз да октыкка таба. Менә монда тукталып ягыла, менә монда. Америкалар җибәргәннәр шундый аппарат, аның сизгерлеге бик
Көчле дип әйтәләр инде. Космосны күзәткәннәр, космостагы йолдызларны, материяны, андагы хәрәкәтне һәм шундый нәтиҗәгә килгәннәр. Менә диаграмма уң якта. Бүтән без күрә торган йолдызлар, галактикалар массаларын алсак, 0,4% тәшкил итә. 0,4%. Ана кызыл да түгел, кызыл белән яшел арасында. Кызыл аның галактика ара газ диелгән 3,6%. Ondan soң 22%-ны алар бирәләр. Менә бу сары темный материя, кара материя. Без аны күрмибез беренчектә. Аны сизәләр планеталарның, йолдызларның хәрәкәте буенча. Ondan soң темная энергия 74%. Темная энергия. Менә монда инде минем Эйнштейнның E равняется mc квадрат. Монда инде сизелә. Менә материя урынына энергия анда. Ул материя шикелле, значит, безнең өчен реаль действительность дип әйтәбез, реаль чынбарлык. Чынбарлык. Менә ярар, монысын шуннан туктап торыйк тагын. Менә бу нәрсә? Сул якта. Один фотограф-любитель Мексики снимал на высокоскоростную камеру, фотокамеру, кинокамеру. Снимал и, значит, обнаружил в снимках вот такого типа, значит, да, изображение. Там баршын күшек залы, анда там бара бу. Менә бу. Икәү монда, икәү килгән. Моны атаганнар мексиканский дротики дип. Шул кадәр тиз хәрәкәт итәләр. Аларны без мондай вакытта күрмибез, сизмибез. Менә шундый чувствительный аппаратура белән аларны рәсемгә төшерергә була. Аннан соң аларны Марста да тапканнар, су төпләрендә тапканнар шундый нәрсәләрне. Менә бөтен җирдә тулган менә шундый төрле формада, дротик формасында гына түгел. Искиткеч тизлек белән хәрәкәт итүче объектлар. Терек малар, терек түгел малар, аларны әле әйтә алмыйлар. Үрсиләр малар, үрсәмиләр малар, үрсәмиләрме, нәрсә ул? Значит, белмиләр әле пока. Тагын менә күчегез әле тагын. Менә дип әйтгәндә. Без аларның 5%-ын гына күрәбез. Менә бу электромагнит дулкыннарны, тавыш дулкыннарын 5% гына ишетәбез. Ул 20-дән берсе генә. Шундый бар бизәкләр, алар ультрафиолетовыйны да күрәләр дип әйтәләр. Ультрафиолетны да. Шундый бар инде җәнлекләр, алар инфракрасный күрәләр, төнлә белән күрәләр. Җыллык ул битен туры шул нәрсә. Менә шул 5%-ны күреп без нинди дөрес нәтиҗә ясый алабыз үзебезнең бу тирә-юнь мөхит турында. Бу бик зур сорау. Ни өчен? Фән өчен, кешелек өчен. Тагын бер нәрсә әйтеп килгән сүз шул. Менә дә физиклар әйтә, безнең 3 үлчәмле фаза дип әйтәләр инде татарча пространство. 3 үлчәмле пространствода яшәүбез ул очраклы хәл түгел диләр. Чөнки әгәр пространство 2 үлчәмле булса, менә бу на основе закона всемирного тяготения бүтән материя бер ноктага урнашыр иде, укмашыр иде. Әгәр 4 үлчәмле булса, материя бөтенесе тирә-якка таралып китәр иде. Менә бу 3 үлчәмлелек
сәбәп инде Кояш системасы шикелле шунда, йолдызлар системасы, галактикалар һәм менә шундый системаларның булуында дип әйтә инде. Аннан соң менә моны язып кына күрсәтәм мин, да? Монда дельта М ул нейтрон белән протонның массалары аермасы. Нейтрон белән протонның массалары аермасы. Нейтрон авыррак массасы белән, протон җиңелрәк. Потому что протонга электронны кушкач, нейтрон килеп чыга инде. Менә миллион электрон вольт инде ул электронның 1 вольт көчәнешле иде, кырда нету энергии алу, изгородной энергии. Миллион электрон вольт. Күрәсез, 0,5-тән 2,7. Менә шушы урысча әйткәндә вилкада булганда гына, оказывается, безнең водород барлыкка килүгә мөмкинлек булган. Водородтан соң аннан авыррак элементлар барлыкка килү һәм башкалар. Әгәр шушы нидән вилкадан чыксак, значит, галәм без күргәнчә, без белгәнчә мөмкин түгел. Менә шуңа күрә галимнәр үз алдына бу сораулар куялар. Ничек менә тотрыклылык, ничек үзгәртергә була фундаменталь зурлыкларны галәм тотрыклы булсын өчен дип. Аннан соң тикшерә торган шундый фикергә киләләр. Бик әз генә үзгәртсәң дә галәм үзгәрәчәк, бик көчле. Менә монда килеп чыга нәрсә? Подгонка, ничек дип әйтәләр? Ювелирная подгонка. Всему, так сказать. Әйтик, менә җир кояш тирәсендә әйләнә 30 км секундка. 35 булса өшеп китәр иде кояштан. 25 булса кояшка мәтәлеп төшәр иде. Менә бу бит 30 километрны бит аны регулировать итеп куелган. Кояшында шулай ул. Конечно, без үзебез гадәти тормышта мондай позициялар баса алабыз. Нәрсә инде, бездән нәрсә тора инде, ничек булган шулай булган инде, шулай яшибез инде, булмаса яшәмәс идек, фәлән тегән фәсмәтән. Анда сораганнар берәүдән, нишләп планеталар кояшка егылып төшмиләр дип. Или читкә китмиләр дип. Тегесе җавап биргән. Аның егылып төшәсе төшкән инде, китәсе киткән инде. Шуның белән җавап беткән анда, так сказать. То есть бик артык теге рассуждать итеп тормаган инде. Без дә шулай итәргә мөмкин. Но икенче яктан без бит особенно фәндә эшләгән кешеләр, без бит һәрвакыт гаҗәпләнүдән туктарга тиеш түгел. Һәрбер күренешкә без гаҗәпләнеп карарга тиеш. Ничек бу булай килеп чыккан икән моны бу? Ничек бу булай булды икән? Кем моны булай эшләде икән? Нәрсәдән бу булай икән дип. Менә бу табигать законнары һәм җәмгыять законнарының шулай ук табигать законнарын без бит инде аны табигать законнарын Аллаһ Тәгалә тарафыннан куелган. Без аны үзгәртә дә алмыйбыз, без нишләмәбез. Ньютон законында инде ул тарту көче, әйтик, тегесе монсы. Җәмгыять законнарны менә Дума штампует инде, шулай бит. Шул ук вакытта менә монда ялгышлык килеп чыгарга мөмкин. Кеше үзенең субъектив штамповать итеп
Аллаһ Тәгалә тарафынан куелган законнардан читкә китсә, монда бик зур куркыныч нәтиҗәләр килеп чыгарга мөмкин. Менә механикада бар шундый принцип Синдуинана дип атала. Значит, конструкцияга куелган көчнең үзенчәлеге ул көч куелган урында гына бик нык сизелә. Ул көч куелган урыннан кырыгарак китсәк, җитәрлек кадәр. Аны күпмәгә икәнен бик әйтеп бетермим, но шама белән. Бу көч ничек куелган икәне уже мөһим түгел. Җәмгыятькә күчсәк нәрсә монда? Менә әйтик, самолет егылып төште. Анда бит күп кеше һәлак булды. Аларның туганнары, дуслары анда нинди авыр кичерешләр. Шул ук вакытта радиодан сөйләп торалар, телевизордан сөйләп торалар, тоже соболезнование. Ансы да инде аның. Ансы ритуал характердарак инде. Бары кеше ераклашкан сайын, ул артык кагылмый. Катастрофаның үзәре әйтик. Мин аның өчен җавап бирә алмыйм бит инде. Мин аны белмим, күрмәгән, итмәгән, дус түгел, туган түгел, әллә кайдагы кеше. Туганнары өчен нинди авырлык ул? Менә шул ук нәрсә, менә монда инде. Менә монда бит сизелә, көчнең куелуы, менә монда гына. Монда сизелмәй. Ераграк киткәч. Тагын менә нәрсә әйтәсе килә. Хәзерге эпоха, ул әйтәләр, научно-технический революция, теге бу без укыганда шулай булды инде ул. Мин аны уйлап йөрдем. Это эпоха не науки, это эпоха технологий. И хәзер менә шуны радиодан алып барышылар, сөйләштеләр, әйттеләр телевизордан. Сколько средств тратится на науку сейчас, а говорит, прорывных открытий нет. Как вот раньше Эйнштейн, да, Ньютон, так сказать, и так далее. А технологии, пожалуйста. Технологии что это такое? Вот то же самое, значит, компьютеры вот эти, так, значит, телефоны сотовые и так далее, и так далее. Телевизоры наши. Вот. Например, когда мы начинали заниматься наукой, вот это помещение полностью было заполнено железными шкафами. Это М-30, компьютеры были. Там было, значит, человек 15 обслуживающих персонала. Так? Они кушали, значит, электроэнергию страшную. Летом невозможно было зайти туда, потому что жара, там это все нагревается, так сказать, и так далее. А у них память и быстродействие намного меньше было, чем вот это вот. Потом появились, значит, вот информацию записывали на внешних носителях, вот такие вот, значит, магнитные бобины были, значит, ленты, мы на них записывали. Оперативная память была очень маленькая. И вот потом появились, значит, меньше, а сейчас уже слух пошел, что, значит, тузан бер тегенә гигабайт информация язарга җыйналар. Тузан бер теге хәтле объемга гигабайт информация. Ул бит менә ничек алга киткән технология. Ул элекке ясалган ачышлар нигезендә бит. Аны ясый белергә кирәк. Шуңа күрә монда хәер минем башка мондай фикер килде. Әгәр безнең шикелле мәхлукка да кешеләргә инде шундай мөмкинлек бирә икән Аллаһ Тәгалә, без монда экстраполяция ясап, аның мөмкинлекләренә нишләп без уйламаска тиеш? Ул безнең бөтен менә нине информацияны язып бара каядыр, так? Ниндидер бер носительгә язып бара. Саклый.
Аннан соң керек вакыттан теге икенче носительгә күчерелә куя. И запускает процесс, как запускается вот компьютер, допустим, и так далее. Так? Мин моны, значит, үзем как будто уйлап тапкан шикелле йөрдем. Бер заман минем янга килә бер доцент, шушы фикерне сүзгә сүз кабатлый. Значит, бу фикер куядыр һавада йөри дә безнең башка. И әйтә телевизордан. Менә дә фикер бар. Кеше маймылдан чыккан дип. Шундый ук фикер бар, маймыл кешедән чыккан дип. И фикер бар, кешенең менә миенә информация записана с жесткого диска. Перенесена просто. Значит, сначала был мозг, а потом туда перенесли, как вот компьютер переносит информацию. С какого-то носителя перенесли информацию и так далее. Менә бу фикер, менә бер ай эчендә минем дә башка килде, теге доцентның башына да килде. Телевизордан да, радиодан да ишеттем. Ну, пожалуйста. Аллаһу Тәгалә өчен бит менә ул информацияны язу бит ул саклау һәм аны күчерү ул бит берни дә авырлык булырга тиеш түгел монда. Бүтән зурлыгы белән, бүтән нечкәлекләре белән әйтик шунда, бүтәнсен язып барып, нитеп куяла. Тагын нәрсә әйтәсе килә? Так, менә теге рәсемне тагын күрсәтегез әле, диаграмманы. Менә шу диаграмманы. Менә шушы диаграмма турында тагын башта үзем бу лекциягә әзерләнгәндә башка килде. Аннан соң китапта таптым. Әзерләнгәндә укытыргач. Нәрсә турында сүз бара? Менә вакуум. Вакуум – это пустота. То есть ничего нету. Фэн шулай карый. И потом, значит, говорят, вакуум рождает материю. Вот там происходит какое-то возмущение, и вакуум начинает рождать материю, так сказать. Так? И заманда булган, в свое время было очень модное понятие эфира. То есть ученые говорили, что все пространство заполнено эфиром, так сказать. Какой-то вот субстанцией, значит, объективная реальность. И что, значит, волны, они ведь как-то вот трудно представить себе, что волны распространяются в пустоте. Мы знаем, волны распространяются в воде, вода не пустота. Волны распространяются, значит, в воздухе, звуковые волны, так сказать, тоже сжатие, там, разрежение и так далее. Так? А почему в вакууме электромагнитные волны должны распространяться в пустоте? Какая-то частица там, значит, материи там движется и так далее. Поэтому я пришел к выводу, вот это 74% темная энергия. Она вообще говоря, значит, если это вакуум, так сказать, заполнен, это какой-то бульон энергии заполнен все это пустое пространство, так? А почему мы его не чувствуем? Вот не чувствуем мы его по той же причине, что вот двойная сила. Потому что нету, значит, перепадов, так сказать. Во всех точках одинаково, мы поэтому разницу не чувствуем, так сказать. Так? Разница появляется, когда вот там особые точки, планеты появляются и так далее, и так далее. Вот. И шушук нәрсәне китапта да укыдым. Почему, говорят, должна быть это, значит, пустота? Мы ведь, говорят, потенциальную энергию условно считаем нулем, так сказать. Мы не знаем, где ноль. Вот считаем, что ноль это на поверхности Земли потенциальная энергия, а потом от него начинаем считать, так сказать. А нуля нет фактически. Вот, условный ноль. Поэтому, значит, здесь тоже вот очень большой, так сказать, значит, вопрос возникает. Действительно, это вот то, что мы считаем пустотой, совершенно может быть не пустым, а заполненной какой-то объективной реальностью, так сказать. Вот, кыскача айтканда, енді мына шушыларны әйтәсе килгән иде минем. Әйтәсе килгән фикерләр шу, сораулар булса,
Cevap bir alsam bilemem. Bir almasam ayıp etmezsiz. Fikirler türlü. Ana bitinde tağayengine bilişi yok. Koy bir fikir var. Жир, она, то есть земля захватила. Это движущийся объект тип. То есть ай үзенчә безнең тирәдән өшеп барган да инде җир үзенең тарту көче белән аны үзенә монда иярчен итеп ясап куйган. Так. Икенче фикер бар. Ай ул ясалма иярчен дип. Аның ише куыш дип. Планеталарның иярченнәре, менә бүтән планеталарның байтак иярченнәр бит монда. Алар теге башта томанлык булган, ул томанлык аннан соң әкренләп куелган, аннан соң менә шулай куела торгач, аерылу барлыкка килгән. Кайбер өлешеннән аның зур планета, кайбер өлешләренә кечерәк, шундый иярченнәр барлыкка килгән, андый фикер дә бар инде. Ясап кына куйган. Mesela nerede planette var bir kilit verilirken iş bulgan bu olay. Biz hani toplum olsun da şimdi de. Ulan olayı toplum olsam bizim aktiften beri çıkacak iş bulgan. Hiç ona göre bir sıralı oynağında dünyanın şu olayları tuturan çünkü biz oydan bir kutlerse tesir yani. Priyu ve liyu başkaları ama hepsi şu kullanmak. Сезгә бу нигә җавап итеп шуны әйтергә кирәк. Бөтен нәрсәне Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән. Ансы турында шик тә юк, та. Без ул турында шикләнергә тиеш түгел. Ансы бер. Икенче нәрсә, әле беренче космик тизлек бар, икенче космик тизлек бар, аннан соң тагын башка тавышкалар. Беренче космик тизлек 8 км/с. Менә анда ул мине ул бит башта чыга эшкә ракета или спутник. Аннан соң ул показательный должен двигаться, так? Не вертикальный, если вертикальный только будет двигаться, будет падать все время. Показательный. Вот показательный, когда наберет скорость 8 км в секунду, это становится искусственный спутник Земли. А если 11 км в секунду, значит, уже улетает, так сказать. А если меньше 8 км в секунду, падает, скажем. Вот тут, значит, получилось так, что, значит, скорость такая была, что и улететь не мог Луна. Не могла. И падать не могла. Скорость так подобрана. А эта скорость специально подогнана. Я согласен, это не может быть случайностью, так сказать. Потому что уникальность вот этой системы Земля-Луна, она всеми признается. Говорит, если бы Луны не было, вообще у нас, может быть, и жизни не было бы здесь. Влияние очень большое, да. Kıyamet günü aldığından dünyadan sonuçlar, yağdan kılıç sonuçlarına ilerleşecek. Yani hazırki teknolojiler bitecek diye manada. Şu mümkün mü o teoretik rağışta elektrikli bitiyor mümkün mü? Jir uzunluğunda bulan halde yok mu? Teoretik rağışta. Bu turda men bu fikir bilan kelisham, chunki ne? Mana bizning tarixni biluv bek azgagina 10 ming yilga aytdik. 10 ming yilga. Yerning bit 4 millionmi? 4 milliard yil yerning o'zi. 4 milliard. Анда бит ниндигенә цивилизациялар булмаган дигән фикер бар. Булганнар алар. Булганнар да юкка чыкканнар. Аларда ниндигенә технологиялар булмаган дигән фикер бар. Булганнар, юкка чыкканнар, онытылганнар. Менә хәзер шушы мине әйтик менә шушы кесә телефонын әгәр технологиясын югалтсак, мин аны ясый алмыйм мин аны. Күпме генә профессор булсам да, ни булсам да. Бетте ул. Кешелек өчен югала ул. Шуңа күрә монда кылыч белән генә түгел, күсәк белән сугышырга барып китәргә мөмкин. Асып булган мөмкин аны. Моны турында нәрсә әйтергә кирәк? Менә әгәр сез менә җимерелгән җирнең янын барып карасагыз, культуралы слой менә мондый гына. Аста гел менә минераллар. Кешелекнең дә әйтә, культура слой менә шундый гына. Кеше кыргыйланырга мөмкин моментально, так сказать. Культура слой бит юка. Аның турында күрсәтте менә фашистлар Германиясе нәрсә күрсәтте икән.
Үзегез күрдегез бит. Беләсез Тараштан. Иң кыргый ниләр вахшилекләр килеп чыкты бит инде. Бирегез бир сораулар, мен җавап бирәм. Mümkün, bunday mümkünlük her vakit olmaz. İyi. Allah'a rahmet eylesin. Süleyman Usta sanatdaydı. Karaganda oldu. Kur'an'da İsrail'de sizden kuvvetlere kavimler buldu. Allah Teala bize eskertmeyler din tarihini. Farkurabız, din tarihinde ilerleriz. Taharat uruvindağına oturmayız. Hem de şuayı, bu fenlerinde bölümüne bugün karayız. Bugün neden bizim olda, bizim köpçülüğü bu din profesyonel sarar. Onlar dünya turunda oldu. Din turunda oynamayız. Ama lafat yoksa mesela İslam'a şu dünya turunda oluşturan zor problemlerini olup kadığına getirip Allah Teala yaratkan içinde onda yok diye de başlıklı böyle kapıyı da oturmuyor. Sünnetler şu bu dünya o bölümlerde başlardık kadığına taharet urulundağına taharet derecesindegine kalı Müslümanların çok ötüben dereceye düşürdü bugün. Yuvarlak sivilizasyası tanık yası, avtomat yası, şu Müslümanlarla bir takımdaki sonuçlara hem de ekleyi o sivilizası bunlar teyken etkençeyinde politik organı bunu bilen anlamda lidaki referansa parayı sivilizası, o sivilizası bir tuga barak kurganı ahlak yok. Yani degene üstün bugün günde bütün misal olatırgan neden tsunami buldu. Japonya'da bütün Japonya'da bir kuraklık bir bulmagan. Sonra ekonomik tutanlar şimdi nibelerinde ekonomiler tutanlar indi bütün üstüne zikir tutuş sular niber. Şimdi bana örnek olatırgan cemaat ikinci yer koygan dünyada en çok üzerine uzup savaşı koyda şu Japonya'da. Şu an Kore'de teknolojiye bilen beylapkine kişilikli olga gitken deyip eğitip olmayız. Anak ahlakı yağı var. Eğer de inanın ahlakı eyvet kılayken bu nedeniyle tutup imanı var. İmandan ayrılayken tutmagana teknoloji olmak sitavı tutuyor dışarı. Hem de bunun İslam tarihinde tutarıp tutar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik gelgende hiçbir şey devletler kula. Bizantiya, Sirsiye kula, Farsılar. Bir 20-30 yıl içinde bir eybirlerde kalmış olduk güçlü kuvvet dünyanın sürküp duraturan devletlerde. Bu C'ye bilen cengeler bütünüz. Hem de sundan sürküp derken manturlarını karıp bugün de attırıyorlar. Kayın sıkkan manturlar. Anda bir kımda yaşamaya gittiler. Var karıyla. Münger kilometre bir yurtu bilen bir tirme arası. Şunlar çanalar şuluk bütün sivizde saran muhtaçlar. Şimdi bunlar şu bugün gönüllerden indi. Ederek kararda gidip Libret olsa ve hizmet verebilir. Bir rafat hayır süremeyiz. Şurada otlavla evirlerini din derecesinde düşürüp bize anlatkanımız. Sonra belki vardır ben bir bakıcı. Yok, onun tamam üstek şunu aytasiz керек Hazret. Men aytib bitirmedim de men o zamanda ulug' alimler, ular barысы da Allah Teala'ga ышана торган булганнар. Şu Newton'dan alsak aytaylik, Euler'dan alsak, başkaların alır her birisi Allah Teala'ga şın көңелдән ышанган кешеләр булганнар. Дин белән фәнне айыру ул килеп чыккан менә нидә атеистик дәүләтләр төзелә башлаган инде. Атеистик дәүләтләр. Ул нәрсә өчен эшләнә? Опять-таки менә үзенең властен ныгыту өчен эшләнә бит. Шул атеизм бит шул ышану үзенә күрә бер дин бит инде. Кем өчендер? Шуңа күрә монда din белән фәнне айыру ул бер дә теге уңай күренеш түгел инде ул. Аның siz da күрсәткән идегез. Булган нәрсәләрнең 5%-ын күрәбез һәм 5%-ын ишетәбез дип. Менә нинди нәтиҗә ясапыла белем турында ничә процентын тирәктәге нәрсәләрне белә алабыз без. Белем турында шуны әйтергә кирәк. Менә хәзерге фәндә шундый фикер бар. Значит, урысча әйтәм. Мин аны кабатлаганым да бар инде. Современная наука не объясняет, а только описывает. То есть ул сәбәпне аңлатмый. Булай менә итеп кенә инде описывает ничек ул татарча
Tasvirli gına indi. Ne şulay tegizlemeler yazıp anlam bataşa. Şuna göre benim özümden fikir, men onu okugan yok, күпме менә информацияны кешелек белә, күпмесен. Беренчедән саныйм мен ул информация шиксез булырга мөмкин. Аллаһ Тәгаланың информация. Икенчедән безнең белем дәрәҗәсе бик шикле булырга мөмкин. Шуңа күрә шул 5% калырга да мөмкин, может кешелек тә булырга мөмкин. Белемнәр безнең. Менә бер генә мисал. Менә буларны мөмкинлек биргәч эшләдек кешелек, так? Шул машинаны аккумулятор, менә моның кадәр генә, чтобы 1000 километр үтәрлек аккумулятор ясыйлар аны. Инде күп тырышалар. Атом булмасын, атом электростанцияларын эшләде, мөмкинлек биргәч. Термоядерный электростанция да юк. Аны эшли алмыйлар. Значит, каядыр шикләр куела. Ни бит кайбер галимнәр үзләренең ачышларын юкка чыгарганнар. Ну, Эйнштейн да аннан соң да бу тегеней венгер галиме Тесла җәмгыятькә зыян китермәсен. Нәрсә ул бит уйлап тапкан тегендәге заряд белән мондагы зарядны кушып электричка ток алырга, так сказать. Аны эшләсәләр, менә бу защитный слой беткән булыр, все, кешелек беткән булыр. Ну, устройствоны ваткан, җимергән, юкка чыгарган. Шырпы белән балачага уйнарга ярамый дигән фикер бар. Allah rahmet eylesin. Niler bitken bir taraf cemaat, şurada niler bitkerazına, kolay parağında sadakına, bir bitkende dikabrda bulduğunuz edebiyat diyinden bulduğunda. Nidikine, camiyetteki rolü, hayırlı bir demirine sonra. Buna biz qarıyız, bana indi ettiler de, niye kirek olmana edebiyat, din bir de edebiyat bir dilinde. Bizim itinde o qarağa kirek bana ansından da, şu qarağa da koytu beytemeydi. Müslümanlar olan 5% halk Tataristan'ın 5%'ı namaz okuyturgan Müslüman tügüldüler. 5% bir kutluğu. Kalgan 95%'a dinle bir iliştirge gerek. Biz kalgan 95% halkka dinle biz iliştirmiyoruz. Buna şu edebiyatçiler iliştirir. Türlü böyle Nikolay Tolstoy'un eserlerini bugün günde de hatta din alimleri de misal ettirip getirirler anlamlılarını. Şunu görüp bana bugün nitkenliler. Bu birden bizge kirek. Bana şu leksiyelerini tonlav. İkinciden şuluk Emir Süleymanov'un bizine de kirek o militeriydi. Şunday leksiye, şunday publikada Müslümanlar altında dini biz üzgerebiz. Kutmadır derecede birge üzgerebiz. Dinleyeceğiz. Hem de bu vazifanı Allah Teala el yağına Emir Süleymanov'un bizim meşitke mümkünlük birge şunday eserlik gerek. Başka cekleri yok. Fikir. Allah Teala mümkünlük bireyken tağınıp gelir, tağınılar bulur. İnşallah. Rahmet. İhtibarınız için rahmet. Tamam, sonra bir an. Yeşil bilen yalgan bitinde, alemdeki 74% Enerjiye, temel enerji. O temel enerji neresi o? Neresi anlatayım? Buna tabii formülü var mı? E равняется mc квадрат. Bu potansiyel materyal para gerek bana. Bu materyal enerjiye kuşala, enerji materyal kuşala. Значит, iki türlü forması, существование две формы материи, так сказать. Масса, вещество и энергия. Вот. Bu, значит, sunun var par forması, sunun var sıyık forması, sunun var kar forması, tak. Mana şuluk bir objektif realностьтың iki türlü forması indi ol. Барлыкның. Эйнштейнның формуласы аларны бәйләп куя. Е равняется МЦ. Ничек күчә ул берсенә-берсе? Аның, конечно, кайбер очраклары бар. Физиклар аны эшлиләр, тәҗрибәләр. Но бөтенләй аны бетереп булмый. Ничек ул менә бөтен галәм күләмендә ничек ул берсенә-берсе кауша. Аны белеп булмый. Барлык эшне гыйбадәткә әйләндерергә.
Аның турында минем тоже уйлагым бар, күп. Менә бит без яхшылык ташлыйбыз, начарлык ташлыйбыз. Һәрберсенә дә бит аның бит барыбер төп сәбәпче безнең инде хуҗа. Ул мин андый вакытта әйтәм, менә кешеләр арасында мөнәсәбәтләр тегесе бу. Аны алдалап та булмый, аңа ялганлап та булмый. Аны куркытып та булмый, так? Аны берничә дә булмый. Менә үзен шикле шулай эшләйме? Без аның кулында теге уенчык шикле инде. Эшлибез инде нәрсә ул безгә әйткән. Теге тәкъдирдә әйтеп язылган. Самостоятельность юктыр шикелле тоела миңа. Менә. Монда бер театрдагы артистлар шикелле. Берсе яхшылык белән эш итә, берсе начарлык белән эш итә. Менә шул ук мин әйткән теге уң як белгә тигезиме? Сул якта ятсы яхшылык, ятсы начарлык әйтик. Аллаһ Тәгаләгә бит яхшылык та юк, начарлык та юк. Аңа бит зыян китереп булмый, начарлык дип әйтеп булмый аңа. Безнең өчен генә бит ул. Менә безгә шулай бирелгән ул. Тәкъдирдә шулай язылган. Никак кешеләр әйтә алмый, гел яхшы гына була алмый. Ул якта аннан соң начар да булырга тиеш. Барыгызга да рәхмәт. Рәхмәт, ихтибарыгыз өчен. Флешканы алыйм әле.